Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Илфат Камалиевтан сезгә лайфхак. Минем сезнең белән иммунитетны күтәрә торган рецепт белән бүлешәсем килә. Бу рецептны миңа кайчандыр якын дустым әйткән иде. Мин аны кулландым 1 ай буе һәм үземне бик яхшы хис итәм. Аның өчен безгә кирәк була сарымсак, су, пычак, ярдәм иткеч, кашык. Сарымсактан аерып алабыз 5-6 телем яки тырнак сарымсакларны һәм аларны шакмакларга турый башлыйбыз. Хәзер алабыз кичкенә кашыкны, бал кашыгын, аңа тутырабыз да һәм йотабыз. Су белән ярдәм итәбез. Тагын тутырабыз да кашыкка, су белән ярдәм итәбез. Шулай торып ахырына хәтле. Бу вакытта әлеге рецепт бик файдалы. Ул ашказанына төшә дә, анда кайнап канны чистарта, иммунитетны күтәрә, йөрәк тибешен яхшылата. Әлбәттә инде бу рецептны йоклар алдыннан кулланырга кирәк. Ә иртә белән үзеңне яңадан туган кебек хис итәчәксең.